Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Көпчелеге авырулар белән элемтә аркасында зарарлана. Республикада коронавирус белән авырулар саны 3000-гә якынлаша. Җиңү парады булачак, аны июньдә үткәрү турындагы документка ил башлыгы кул куйды. Тарихи мәктәп урынына мәдәният йорты, Илбухтин авылында мәдәни үзәк төзелә. Май көне Чаллыда коронавирус 3 шәһәрдәшебездә ачыкланды. Татарстанда 54 очрак расланган. Шулар арасыннан 20 кеше хастаханәләрдә, 32 кеше өйдә дәвалана. Шулай итеп, 27 майга Чаллыда 426, Татарстанда 2966 кеше коронавирус белән авырый. Чаллы медикларына махсус костюмнар, сугыш ветераннары госпиталена коронавирус йоктыручыларны дәвалаучыларга саклагыч кием бирделәр. Медикларга костюмнарны Дәүләт Думасы депутаты Светлана Захарова тапшырды. Сугыш ветераннары өчен госпиталь бөтен Кама аръягы төбәгеннән авыруларны кабул итә. Алар өчен стационарда 80 урын каралган. Медперсонал 2 атна саен бер-берсен алыштырып, хастаханәдә даими яши. Бер сменада 65 хезмәткәр эшли. Һәркемгә махсус костюм кирәк. Одноразовые костюмы одеваются при каждом заходе. То есть медик одевается в защитные средства, потому что это биологическая защита. Заходят в зону, и после того, как с зоны выходят, они раздеваются целиком, снимают эти костюмы и выходят в чистую зону. Медиклар өчен Чаллыга 800 шундый костюм алып килделәр, 200 сугыш ветераннары госпиталенә тапшырылды. Решением Генсовета партии федеральной и нашим политсоветом президиум было принято решение на собранные средства закупить вот такие одноразовые СИЗы, то есть индивидуальные костюмы защитные для наших медицинских работников, которые сегодня работают с коронавирусными больными. 200 костюмны шулай ук икенче шәһәр хастаханәсенә һәм шәһәрнең йогышлы авырлар хастаханәсенә җибәргәннәр. Махсус киемнәр ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсенә дә юлланды. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бердәм дәүләт имтиханын тапшыру вакыты кабат үзгәрде. 3 июльдә БДИның беренче этабы башлана. Бу көнне укучылар география, әдәбият һәм информатиканы тапшырачаклар. 6 һәм 7 июльдә рус теле, 10 июльдә математика буенча имтихан планлаштырылган. 10 тарих белән физика, 16сында җәмгыять белеме һәм химия фәннәреннән тест үткәреләчәк. 20се мәктәп укучылары биологияны һәм чит телләре буенча язма өлешне, 22-23 июльдә телдән тапшырачак. Моннан тыш имтиханнарда катнаша алмаучылар өчен резерв көннәр каралган. Җиңү парады узачак. Владимир Путин бөек ватан сугышы тәмамлануны бәйрәм итүгә әзерләнә башларга кушты. Бу хакта президент матбугат секретаре Дмитрий Песков хәбәр итте. Владимир Путин шулай ук чара планлаштырылган датаны да атады. Җиңү парады 24 июньдә узачак. Президент аңлатып үткәнчә, бу көнне 1945 елда тарихи җиңүчеләр парады узган. Җиңү көнне әзерлек һәм бәйрәм итү вакытында барлык куркынычсызлык таләпләре дә катгый үтәлергә тиеш. Үлемсез полк маршы хәрби диңгез флоты көнендә 26 июльдә узачак. Марина Потяшина барлык сәүдә өлкәләрен кайсы очракта ачып булачагын әйтте. Коронавирус таралу сәбәпле эшен туктаткан барлык хезмәт күрсәтү өлкәләре кабат ачылсын өчен авыру таралышы күрсәткече 0,8% булырга тиеш. Чикләүләрне бетерүнең беренче этабында чир таралу коэффициенты соңгы берничә көндә бердән кимрәк булырга тиешлеген әйтте. Бүген бу күрсәткеч 0,9 дәрәҗәсендә. Соңгы 4 көндә 70 авыру очрагы теркәлсә, алдагы 4 көндә 80 очрак булса, 70-ны 80-гә бүлгәч бердән кимрәк чыга. Бу коэффициент шулай табыла дип аңлатты Марина Потяшина. Бер-ике атна эчендә инфекция таралышы кими барса, 60-70 очрактан артмаса, сәүдә үзәкләре әкренләп ачыла башлауы ихтимал. Күптән көтелгән җәяүлеләр кичү юлы булырга тиеш. Раскольников урамында капиталь ремонт дәвам итә. Имин һәм сыйфатлы автомобиль юллары ил күләм проекты һәм юл урам җилтәрен ремонтлау республика программасы кысаларында юл йөрү өлешен киңәйтәчәкләр. Яңа юл билгеләре һәм светофорлар урнаштырылачак. Моннан тыш Раскольников урамы һәм Халыклар дуслыгы проспекты киселешендәге җәяүлеләр кичүе дә төзекләндереләчәк. Тулырак мәгълүмат алга таба.
Тротуар солынган, әмма юл билгеләре дә зебрда юк. Моңа карамастан чалылылар юлны бирдә үтә, чөнки уңайлы. Берничә ел элек янәшәдә азык-төлек кибете ачылды. Шәһәрдәшләр узак вакытлар хакимиятның әлеге участокка игътибар итүен һәм бирдә җәяүлеләр кичү юлын төзекләндерүне сорады. Надо было в первую очередь пешеходный переход сделать, а потом магазин строить. Тут чуть людей не сбивали. Тут авария бывает. Так, не останавливается ведь. Все равно водители всякие бывают, разные. Күптән түгел Раскольников урамында капиталь ремонт башланды. Эшләр Халыклар дуслыгы проспектыннан Хәсән Туфан проспектына кадәрге участокта башкарылачак. Чаллы-Яр бистәсе янында юл чаты ясарга булганнар. Бирдә көтеп алынган җәяүлеләр кичү барлыкка киләчәк, әмма аны бурылышта ук булмасын өчен бераз читтә ясыйлар. Моннан тыш яңа светофор да булачак. Тәгәрмәч ремонтлау остаханәсенә керү урыны аркасында җәяүлеләр кичүен элек ясый алмаганнар. Хәзер аны күчерергә булганнар. Сегодняшний день там сделано устройство основания, устройство 2 слоев асфальтобетона. Остался верхний слой асфальтобетона. Установлен там бортовой камень. Дальше будет там с 2 сторон, слева и справа, пешеходный переход. Начались работы по устройству светофорного объекта. Раскольников урамында ремонт эшләре кысаларында 117 юл билгесе, 8 тукталыш павильоны, 160 яктырту баганасы, 29 яңа яңгыр суы кабул итү җайланмасы урнаштырылачак. Эшләр октябрь аенда тәмамланырга тиеш. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезнең берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Илбухтин авылында мәдәният йорты яңа клубны файдалануга быел тапшырачаклар. Объект уңайлы мөхит дәүләт программасы кысаларында төзелә. Аны финанслау өчен 200 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Күптән түгел Бирдә патша Николай заманында төзелгән мәктәп булса, хәзер бу урында яңа мәдәният йорты барлыкка киләчәк. Тарихи объектны карап тору кыйммәткә төшә. Шуңа да иске белем бирү бинасын сүтәргә булганнар. Это многофункциональный центр будет построен. Клуб на 200 мест. Для села Ильбухтина по программе идет. На данный момент произведено устройство фундамента, чернового пола, подбетонки. Бүген объектта 9 төзүче эшли. Подрядчы ышандырганча, объектны вакытында тапшыру өчен барысы да эшләнелә. Эшләрнең яртысы инде төгәлләнгән. Объект поднят уже на 40% по наружному ограждению стены. Отметка сейчас 2,20 по ограждению. У нас верхняя точка отметки стен 4 метра должна быть. То есть мы уже практически до 50% объем прошли. Якын арада төзүчеләр түбә ябу һәм эчке бизәкләү эшләренә керешәчәк. Шуннан соң инженерлык челтәрләре урнаштырылачак. Бина электр энергиясе, су һәм җылылык белән тәэмин ителәчәк. Территориядә мөмкинлекләре чиклеләр өчен парковка оештырылачак. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35. Скачай приложение такси aska.su. Настрой свой тариф.